Шүпрәле башка районнар белән чагыштырганда әллә ни зур булмаса да, ул татар әдәбияты һәм сәнгатенә байтак язучыларны һәм сәнгать әһелләрен биргән төбәк. Бүген шуларның берсе СССРның һәм Татарстанның дәүләт премияләре лауреаты Ринат Таҗетдинов исеме үз туган авылдагы мәдәният йортына бирелде. Безнең район республиканың төбәгендәрәк культура мәгариф ягынан да бераз пригородный районнарга караганда калыша торган булгандыр. Ләкин менә шундый шәхесләр ул безнең төбәкне яктыртты, танытты. Бүген байтак авылларда йортлар саны азаеп, кеше саны кимегәндә, артистның туган авылы Кышынлыда хәл башкача. Халык күмәк хуҗалыкны саклап кала алган. Һәр йортка су, газ кергән, яңа йортларда салына. Ринат ага шуларга сөенеп яши. Үз авылыңа кайту, аның шушындый төзеклелеге, матурлыгы турында уйлау, күрү шуны, бу бик зур нәрсә. Мен шул кадәр сагынам. Ринат Таҗетдинов 60 елга якын Камал театрында уйнаган спектакльләрне берничә буын тамашачысы яхшы белә. Без аның уйнаганын карап, күреп үскән яшь булмасак та кешеләр, Ринат абый, ул сезнең эшегез, ул безнең бөтен халкыбызга, безгә зур йогынты ясады. Сезнең рольләрегез, сезнең уйнавыгыз. Ринат аганың үз әйтүенә караганда, ул балачакта бер дә театр артисты булырмын дип хыялланмаган. Ни гаҗәп, авылда үзешчән сәнгатьтә дә катнашмадым ди. Беләсеңме, минем үзешчән сәнгатьтә бик катнашым булмады. Мин җырчы булырмын дип уйлаган идем. Ну, җырчы бит инде ул. Әйбәт, аңа тавыш кирәк. Шәп тавыш. Минем тавышым әйбәт иде, но мин аны дөрес файдаланмадым. Татар театр сәхнәсе ветеранына 85 яшь тулса да, ул әле һаман сәхнәдә. Аның белән 50 елдан артык бергә эшләгән хезмәттәшләре Ринат абый белән партнер булып уйнау бик җайлы һәм җиңел булса, тормышта аралашу өчен зур мәктәп диләр. Бик ярдәмчел кеше ул менә. Сиңа үзенең киңәшләрен бирә. Сәхнә тормышында гына түгел, тормышта бит төрле хәлләр була инде. Менә үзенең киңәшләрен бирә ул. Бит инде безгә караганда шактый гына күбрәк яшәгән, шуңа күрә аның тормыш тәҗрибәсе күбрәк сәхнәдә дә, булай мондый тормышта да. Ринат абыйның тыйнаклыгы, сабырлыгы, түземлелеге, таланты өстенә шул кеше сыйфатлары аны бөек кеше, бөек артист, онытылмас шәхес итәләр. Бүгеннән Ринат Таҗетдинов исемен йөртүче яңа гына төзекләндерелгән мәдәният йорты сәхнәсеннән бу көнне танылган артист турында истәлек хатирәләр байтак сөйләнде. Спектакльләрдән өзекләр күрсәтелде. Зал тутырып килгән авыл халкы исә сәхнә сталарын аягүрә басып алкышлады. Шүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.